1994 елда гыйнвар айының сатлама һавыктарында Әбелил районы Атауда авылында яқты кояш булып сибәр бер кыз дөньяга килә. Уның исеменә туры килһен дип, атаһы менән әсәһе Алсия дип исем куша. Алсия бик сибәр, зирәк, акыллы, тырыш һәм ярдәмсел булып буй еткерә. Укуды көмеш медалга тамамлап, Өфе калаһының педагогик университетында белемен камиллаштырырга укырга инә. Ул бында ла үзен хынатмай. Уку йортын кызыл дипломга тамамлай. Тап ошо калала үзенең буласак тормыш иптәшен Илдусты осратып матур гаилә курып ибәрәләр. Әлеге көндә уларның Денис исемле зирәк улдары үсеп килә. Кадерле бит, бүгенге юбилееңдә шигырь юлдары аша һиңә котлау һүзләрен yetkерәбез. Ак бәхеттәр менән атһын таңың, кояш көлһен һәр сак йөзеңдә. Теләктәрдең ихлас изгелеген без теләйбез туган көнеңдә. Ен рәхәте бирһен Ходай һиңә, тән сихәте бирһен гомергә. Насип итһен озак елдар шулай, бергә озак яшәргә. Без Алсия безгә киләсәк тормышында тик бәхет, шатлыктар гына юлдаш булуын теләйбез. Әлегеләй алсак күңелле, көләс йөзле булып кал. Без һине нык итеп яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Котлау менән әсәең, апайдарың Эльвира һәм Әлфия, ятнәләрең Нәзир һәм Хайдар, һеңләрең Нурсилә, Нәркәс, Зөлфия, Нәзилә, Әлия. Кустың Данияр, киявең Денис. Алсия якындарыгыздың изге теләкләренә без дә кушылабыз. Бар теләктәрегез дә тормышка ашуын теләйбез. Хәзер яңгырайсак йыр да һездән өчен. Рәхим итеп тыңлагыз. Шатлык куаныстар менән яшәһәксе гомергә, яшәһәксе гомергә. Күлдәрдә, кулларыбыз кулларда, мөхәббәт якты йондыз, тормыш дигән юлдарда. Һинең якты карашында күңелемде күтәрә. Бергә еңел, бергә рәхәт, һынаударда үтәргә, һынаударда үтәргә. Күлдәребез, күлдәрдә, кулларыбыз кулларда, мөхәббәт якты йондыз, тормыш дигән юлдарда. Күлдәребез, күлдәрдә, кулларыбыз кулларда, мөхәббәт якты йондыз, тормыш дигән юлдарда. Миңа бит ул һин кәрәк, һиңа бит ул мин кәрәк. Яшәһәксез гөрләп кенә һәр вакыт